Күрәсез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Шиләбедә татар кызы 2020 берничә бәйгене берләштерде. Кызлар, малайлар шундый рәхәт алар белән сөйләшергә, татар теле турында, татар мәдәнияте турында. ТССР тарихында тирән эз калдырган шәхесләр. Алар икесе дә Кистемдә мәдрәсә бетергән кешеләр, хәтта менә Галиулланы авыл имамы Шайх Әхмәт хәзрәт үзе урынына имамлыкка да әзерләгән дип сүзләр бар. Төмәндә татар мәдәнияте үзәге ишекләрен ачты. Чимги дигән менә быел яңа түгәрәк ачылачак. Ул бездә инде инструментальный жанр. Татар халкының милли уен коралларында уйныйлар. Тарихны белмәгәннең киләчәге юк. Рубанlık ne alır beyler bir kibatı sıyır olarak olar bir rubanlıkta. Тапшыруыбызны күркәм вакыйгадан башлыйбыз. Шиләбедә татар кызы 2020 халыкара конкурсының төбәк этабы финалы узды. Мәртәбәле жюри зал тулы тамашачы алдына гүзәлләр генә түгел, егетләр, балалар да чыкты. Бу көнне татар егете 2020 нәни инҗеләр, нәни батырлар, нәни тамчылар төбәк конкурсларына да йомгак ясадылар. Берничә бәйгене берләштергән бәйрәмдә безнең хәбәрчеләребез дә булды. Шиләбе филармониясының Сергей Прокопьев исемендәге концерт залы халыкны татар кызы бәйгесе бәйрәменә җыйды. Быел ул биредә 10нчы тапкыр уза. Юбилей. Гүзәлләрдән тыш бу юлы сәхнәгә егетләр дә, балалар да чыгачак. Хәер, барысы турында әйдәгез, ишетә белербез. Ой, татарча бью. Такая скорость. Стали ближе к своей культуре намного. Выкладывались по максимуму просто. Большое спасибо преподавателям, которые нас этому научили. Мы же пришли вообще не танцующие, не поющие, а здесь с нас сделали такое. Ие, күп нәрсәгә өйрәтте аларны бәйге. Төбәк финалы юлында төрле этаплар уздылар. Милли аш-су әзерләү, иҗади тур, ТССР төзелүнең 100 еллыгына багышланган тарихи өлеш. Февраль айында башланган ярышларның онлайн режимга күчүе дә катнашучыларга бер сынау булды. Кул эшләре осталыкларны читтән торып өйрәнделәр. Гадәттәгечә 3 ай урынына проект ярты елга сузылды. Честно, мне не верится, что это все заканчивается. Мне хочется, чтобы это не заканчивалось. Я вот сейчас смотрела на них, у меня прям слезы наворачиваются. Я горжусь ими. Я правда ими горжусь. И самое главное, то, что мы сохраняли вот это тепло, которое у нас появилось за последние недели. Кызлар, малайлар шундый рәхәт алар белән сөйләшергә, татар теле турында, татар мәдәнияте турында. Я мечтала поучаствовать. И вот 2020, конечно, свои коррективы внес, но я все-таки поучаствовала. Татар кызы бәйгесе Шиләбедә 10нчы тапкыр үткәрелде. Юбилей кысаларында быел өлкәннәр һәм балалар арасында бер юлы 5 конкурс оештырылды. Татар егете, 8-9 яшьтәге балалар өчен нәни инҗеләр, нәни батырлар һәм кечкенәләр өчен беренче тапкыр нәни тамчылар бәйгеләр узды. Конкурсларның барлык сынауларын үтеп, финалга 35 катнашучы чыкты. Бәйге финалы тамашачылар өчен чын байрамга әверелде. Конкурсантларның берләштерелгән һәр чыгышлары сөендерде. Моңа кадәр сәхнәгә аяк басмаган яшьләрнең дә, балаларның да искиткеч биюләре сокландырды. Хезмәте өчен хореограф Земфира Хайруллинага бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Шакиров Татарстан мәдәният министрлыгы бүләген тапшырды. Тырышлыклары өчен барлык финалистлар да төрле номинацияләрдә бүләкләр алдылар. Сәхнәдәге 30дан артык конкурсантлар арасыннан җиңүчене сайлап алуы жюри әгъзаларына җиңел булмагандыр. Нәтиҗәдә нәни тамчылар конкурсында беренче урын Варна авылыннан Вероника Давыдовага һәм Шиләбедән Тимур Биктимировка бирелде. Шулай ук Шиләбедән Искрина Исламованы нәни инҗеләр, Тимур Башаровны нәни батыр бәйгеләренең җиңүчеләре дип игълан кылдылар. Татар егетенең төп призына Самат Дәүләтшин лаек булса, Көньяк Уралның татар гүзәле титулына Кунашак районыннан Динара Хаятова ия булды. Җиңүчегә тажны конкурсны оештыру комитеты рәисе Лена Колесникова бүләк итте. Все они очень замечательные. Они показывают не только свои таланты, они становятся частью большой семьи. И когда их выпускаешь в жизнь,
конечно, несешь большую ответственность. И как бы ни сложилась жизнь, я бы очень хотела им пожелать, чтобы они не забывали, кто они, откуда они родом, какие у них корни и кто за ними стоит. А за ними стоит большая нация, татарский народ. Менә мин бүген шатланып һәм горурланып әйтә алам. Чынлыкта да бу бәйгедә катнашкан татар кызы, татар егете, нәни инҗеләр, тамчылар, менә шушы бәйгеләрдә катнашучы егет кызларыбыз, алар әлбәттә инде милләт баласы буларак формалашак, тәрбияләнәчәк, чөнки ел дәвамында әзерләнеп, менә шушы финалда бәйгедә катнашканнан соң ул баланың инде ул гомерлеккә дә күңелендә калачак, һәм инде әлбәттә үзенең милләт баласын избатлап, ул үзенең алдагы көнендә күрәчәк дип уйлыйм мин. Шуның өчен дә оештырыла башлаган иде бу бәйге 10 ел элек биредә. Чиләбе шәһәреннән Гөлдар Хафизова, татарлар. Дәвам итәбез. Татарстан Республикасының баш каласы Казанда, Удмуртияның Глазов шәһәрендә һәм Кистем авылында бер туган Касыймовлар исемен йөртүче урамнар бар. Ике ир туган Галиулла һәм Самигулла Касыймовлар ТССР тарихында тирән эз калдырган шәхесләр. Инкыйлаб, гражданнар сугышы, республика төзелеше, репрессия афәте барысында үз башларыннан кичерәләр. Касыймовлар Удмуртияның иң зур татар авылы Кистемдә туып үсә. Шунда тәүге белем алалар. Укуларын дәвам итәр өчен Казанга юл тоталар. Тик аларны инкыйлаб давылы бөтереп ала. Авылда бер туганнарның истәлеген саклыйлар. Бу хакта киләсе сюжетта. Галиулла һәм Самигулла Касыймовлар шушы урамда унап үсәләр. Революция атамасы олар истәлегенә бирелә дә. Чыгышлары белән хәлле нәселдән булалар. Әтиләренең бабасы Әхмәр су тегермәннәре тота. 2 катлы йорты була. Әтиләре Соңгатулла Япон сугышыннан кайтып озак яшәми 1906 елда вафат була. 5 бала ятим, гаилә җирсез кала. Шулай да әниләре Биби Камал балаларын белемле итәргә тырыша. Кистем музеенда аларга кагылган мәгълүматлар халык хәтерендә истәлекләр саклана. Алар икесе дә Кистемдә мәдрәсә бетергән кешеләр, хәтта менә Галиулланы авыл имамы Шайх Әхмәт хәзрәт үзе урынына имамлыкка да әзерләгән дип сүзләр бар. Хәтта риваять та бар Кистемдә мәдрәсәгә укырга китәләр Казанга дип инде, һәм юлда революционерлар белән очрашып, революция идеяларына бирелеп, мәдрәсәгә барып җитмиләр дип. Бу факт инде әлбәттә чыганаклар белән беркетелмәгән, чөнки совет заманда биографияларында мондый әйберләр әлбәттә язылмаган инде. Әмма ничек кенә булса, булар беренче бөтен дөнья сугышында катнашып инде. Аннары 1917 елдагы Екатеринбургтагы мусульман хәрбиләр съездында катнашып, шунда партияга кереп, шулай революция идеяга биреләләр һәм иң кызыклысы менә шул 1917 елда инде Сахиб Гәрәй Саид Галиев белән танышалар һәм Галиулла хәтта аның әле ярдәмчесе дә була. Аңа ярдәм итә мусульман хәрбиләре арасында революция идеяларын таратырга. Галиулла Касыймов шулай Казанда узган 2нче съездда катнаша. Эшчеләр отрядын җитәкләп, Казан үзәген акчыклардан саклый. Галиулла һәм Самигулла Касыймовлар үзләрен революция эшенә, халыкка багышлыйлар. Съездларда Галиулла ялкынлы чыгышлар ясый. Татарларның үзләренең милли дәүләтләре дип әйтергә республикасы булырга тиеш, Рәсәй дәүләтендә инде, һәм инде үзләренең хакимиятләре, үзләренең эш органнары булырга тиеш дип, үзләренең чыгышларында шул фикерне алга этәләр. Тарих шаһид, Татарстан 100 ел буе инде шулай яшәде, Аллага шөкер, һәм инде бөтен Россия татарларны берләштереп яши. Димәк, аларның эшчәнлекләре дә явыш булмаган, дәрс булган дип уйларга кирәк фикерләре. Ике бер туганда тасырны төзүдә үзләреннән өлеш кертеп, җаваплы вазифаларда хезмәт куялар. 1920 елда узган съездда Сахиб Гәрәй Саид Галиевны җитәкче итеп Татарстанга куялар инде, һәм ул үзенең дусты Галиулланы хәтта Мәскәүдән чакыртып алып китә. Мәскәүдә инде ул вакытта Галиулла бик яхшы җирләрдә эшләп була, шулай ук дәүләт органнарында эшләүче була. Һәм үзенә ярдәмче итеп бала, урын басар итеп инде алашка. Һәм аны Галиулланы сайлап куялар әле эшчеләр инспекциясының комиссары итеп. Самигулла исә 30нчы елларда хәзергечә әйтсәк инде министр финансы була, финанслар министры була Татарстанда. Галиулла һәм Самигулла Касыймовлар күп кенә танылган сәясәтчеләр кебек үк репрессия тырнагына эләгәләр. 1937 елда Самигулланы кулга алалар,
шушы троцкизмда гаепләп, 10 елга сөргенгә калымага заталар. Анда инде улманнар ниләр кисә, һәм кире әйләнеп кайткачтан, моңа хәтта Казанда яшәргә рөхсәт булмый, Зеленодольск шәһәрендә яши ул. Һәм икенче мәртә кулга алып, тагы 10 елга заталарны сөргенгә. Һәм инде фақат Сталин үлгәннән соң гына 56 елда реабилитация үткәрәләр моңа, һәм кире хокукларын кайтаралар. Инде Галиулланың кесе тормышы тагын да аянычрак була, бернинди судсыз, нисез 40 елда моны кулга алып китәләр, һәм 42 елда Мәскәүдә Лубянкада аталар. Галиулла кулга алынасын сизә, туган авылы Кистемгә кайтып, туганнары белән күрешә. Сеңлесе Хәмидәнең оныгы, чүпче татарлары тарихын өйрәнгән Азат Галиев, ул вакытта кичкенә булса да, Галиулла Касимов әйткән сүзләрне хәтерендә саклый. Исемендә әйтергә куркалар ул чакта Сталинның. Озын борын бик күп хаталар эшли, беркемдә киңәшәшеп тормый. Булай булса, Германия белән сугышмыйча булмасты. Германия безгә сугыш белән киләчәк ди. Хәтта шунда алдан күзаллый инде менә, алдан күзаллый били тагын сәясәтче. Һәм бәлки шул тәнкыйтьләр өчен дә шул кулга алынган булгандыр инде. Бу вакытта ул Мәскәүдә эшли торган була. 20 ел сөргеннәр узган Сәмигулла Касимов гомеренең соңгы елларын Казанда уздыра, истәлекләрен дәүләт архивына тапшырып калдыра. Кистемдә бер туган Касимовларны онытмыйлар, яңа урамны алар исеме белән атыйлар. Мәктәптә аларны революция, гражданнар сугышы темалары белән бәйләп искалсалар, бу көздә 100 еллык уңайнан Татарстан тарихы һәм күренекле якташлары турында аерым дәрес уздырырга планлаштырып куйганнар. Удмуртияннан Фәнзилә Салихова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Төмәндә татар мәдәнияте үзәге ишекләрен ачты. Чимги дигәнне быел яңа түгәрәк ачылачак. Ул бездә инде инструментальный жанр. Татар халкының милли уен коралларында уйныйлар. Тарихны белмәгәннең киләчәге юк. Рубан бәяләр бик кибаты. Сыйыр алырга булар бер рубанка. Тарихыбызны киләчәк буынга җиткерү ул безнең бурыч. Ана телен саклап калу максат. Төмән балаларын татарча аралашырга, җырларга, биергә һәм милли эшләнмәләр ясарга өйрәтә торган урын. 6 ай онлайн эшләгәннән соң татар мәдәнияте үзәге ишекләрен ачты. Аны күпләр икенче өй дип атый. Бу көннәрдә ул төмәнлеләренә кунакка дәшә. Татар мәдәнияте үзәгендә төбәктәге хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Төмән татар мәдәнияте үзәге халыкка ишекләрен янәдән ачты, әмма тиешле араны саклап һәм битлектән. Олылар да, балалар да күңелләренә хуш килгән шигырьләрне сайлый. Бездә 13 иҗади коллектив бар. Шушы коллективларга бик яхшы язылалар бүген балалар. Балалар төрле яшьтә, 5 яшьтән алып 17 яшькә кадәр. Олар бездә Аккыш татар бию, башкорт бию студиясына да язылалар. Шулай ук йылдызлык, матур дип җырларга да өйрәнәләр. Хәзинә ул бездә инде төрле подделкалар ясыйлар, һәм балалар шулай ук үзләрен үзләштерәләр, ничек төшерергә, ничек язырга, ничек матур итеп әйберләрне эшләргә. Шулай ук бездә бар Чимги дигәнне быел яңа түгәрәк ачылачак. Ул бездә инде инструментальный жанр. Шунда бездә төрле татар халкының милли уен коралларында уйныйлар. Вак бәлеш ансамбленә йөрүче Ислам һәм Гөлнур Сафиннар Себер якларына хас булганча тыпырдап биергә һәм татар җырларын башкарырга өйрәнгән. Әнә шулай кызыклы итеп һәр кемне төркемгә чакыралар. Султанат Гафарова һәр бәйрәмдә татарча вак басуны башкара икән. Бу юлы татар мәдәнияте үзәгенә оныкларын алып килгән. Ну, хотела я записать внучку вот эту хореографическую студию Аккош. Күпләгән түгәрәкләр һәм студияләр сайлап бетерерлек түгел. Иң мөһиме үзәктәге барлык дәресләр дә балаларны татар мөхитенә кертеп җибәрә. Моның өчен ата-аналар сабыйларын шәһәрнең башка читеннән йөртергә дә әзер. Своего ребенка хочу направить на кружок татарского языка, как у нас в Тюмени мы проживаем, так
мало разговариваем на татарском, да, здесь хотелось бы, чтобы он свой родной язык изучал. Мы записались на курс татарского языка для ребенка, для сына, потому что это наши корни. И это в целом развивает ребенка. И поэтому Руслан должен знать татарский язык. Төмәндәге татар мәдәнияты үзәге шәһәрдә милли традицияләр саклана торган бердән-бер урын. Быел оешманың эшләвенә инде 20 ел. Пандемияга кадәр үзәк бәйрәмнәр, мәдәни чаралар, конференцияләр, әдәби кичәләр белән гөрләп торган. Кунаклар, ата-аналар һәм балалар бар да әле кичә булуын түземсезлек белән көтә. Тик әлегә бераз сабыр итәргә туры килер. Обязательно, значит, соблюдение дистанции 1,5 метра, обязательно обработка рук, термометрия, которая у нас бесконтактная проводится в центре, обработка поверхностей во время занятий, после занятий, проветривание помещений. Родители у нас, я надеюсь, они войдут в положение и поймут, они привозят детей, оставляют у нас, возвращаются к себе либо в автомобиле ждут, либо на улице, либо едут по делам, потом снова забирают, приезжают, забирают своих детей. Шулай да ачык ишекләр көнендә кунаклар өчен кыска гына концерт узды. Татар мәдәнияте үзәгенә йөрүчеләр сәхнәдән үз сәләтләрен күрсәтте. Эльвира Хисметдинова, Сафия Хайруллина, Татарлар, Төмән. Тарихны белмәгәннең киләчәге юк, ә үткәнне сакларга, хатирәләрне яңартырга музейлар ярдәм итә. Лениногорск районындагы сәяхәтебез бик үзенчәлекле музей белән таныштырды. Ул Шыгыр авылында элеккеге битум заво татарлаштырма. Тарихны белмәгәннең киләчәге юк, ә үткәнне сакларга, хатирәләрне яңартырга музейлар ярдәм итә. Лениногорск районындагы сәяхәтебез бик үзенчәлекле музей белән таныштырды. Ул Шыгыр авылында элеккеге битум заводы мәйданында урнашкан. Биредә хәтта иске шахта да сакланган. 19 гасыр уртасыннан эшләп килгән завод нинди серләр саклый? Тулырак хәбәрчебез Ләйсә Хаҗиева. Кечкенә генә татар авылы. Шыгыр даны шушы завод аркасында еракларга таралган. Тау астында урнашкан бу предприятие үзенең масштаблары белән җәлеп итә. Иң элек күргәзмә залына эләгәбез. Бу урын гараж, эшчеләрне җыю урыны ролен үтәгән. Биредәге мөхит совет чорына алып кайта. Өлкәннәрдә хатирәләр яңартса, балаларны тарих белән таныштыра. Оннан тимерче остаханәсенә юл тоттык. Заманында бу урын кырмыска оясы кебек гөжләп торган. Хезмәткәрләр биредә көне-төн эшләгәннәр. Монда основной не шушы кузнеда эшләр бара торган булган. Бөтен емкостларны ниләрне кават итеп үзләре ясап, бездә зур варочный котеллар бар монда. Шушы кузне не бөтен эшне алып барадыр. Йөздән истә ат, аларга бит арбалар да кирәк. 5 метрлы имәннәрен ташырга, ул ваталада, нителәдә. Монда 3 бригада, берсе шахтада эшләгән, берсе урман ташыган, ә берсе клевлега грузны ташып, сумаланы чыгарып инде, агач кайтарып, анда оборудование кайтарып. Монда менә Ланкашир котелын гына Чистайга кайтканда 400 ат белән 1 ай эчендә алып кайталар шуны кыш көне. Заводның аяклы энциклопедиясы Фәрит әфәнде барлык нечкәлекләренә кадәр бабаларыннан сорап белә. Бу нефтебитумный заводның үстерүе в основном Бредников Лев Николаевич уйлап тапты. Алдан теге варочный котелларда, саткилардан кырынып ташып нитеп, ә бу уйлап таба реактор куярга. Реакторда сумаланы кайната. Күпме кайнатасың, шун хәтле куйрак чыга инде. Бензиннарын ниләрне нитеп чыгаралар да, шул сумала 5 төрле сумала чыга. В основном В1 чыга аккумуляторный, строительный, дорожный и аэродромнарга аэродром заливать. Езда 11 военный объект була. Калининградтан Владивостокка. Көндә 2 вагон сумала мондан чыгып тора торган. Тимерче остаханәсе бүген кунаклар белән төрле мастер-класслар уздыру урыны. Балтачы остаханәсе дә шундый. Чикә салган. Безнең Россиядә бит инде
Мындай точный инструмент илгәре Петр вакытында, Петр Первый вакытында булмаган нәрсә. Ә менә зарубеждан сатып алып килгәннәр. Шундый точный инструмент. Германияда, Франциядән килгән безгә. Менә рубанок, алар бәяләр бик кыйбаты. Сыер алырга булар бер рубанкка. Шундый бәяләр. Андый кызыклы экспонатлар күп биредә. Бик кызык, бу урыннар бик бездә дә бик матур. Миңа үземә дә кунаклар килгәндә сездә бигрәк матур таулар диләр. Зур урманнар булган, бөтен җирдә урман булган. Шуны кисеп бит инде төрле урманны, имәннәрне кискәннәр, менә шахтага, бастырга, стойкаларга, агачтан, бөтен агачтан бочкалар менә нигә ясаганнар, менә клепкалар, пожалуйста. Алар бик күп бочка ясалган. Агач бөтен җирдә кирәк инде. Шаналар, менә тәгәрмәчләр, бөтенесе кирәк, сәнәкләр. Сакланган штольня үзе бер могҗизалы урын. Серле, караңгы, от кешнәве, завод тавышлары ишетелә. Бөтен нечкәлекләре белән тудырылган мөхит тарихка кайтара. Туристлар өчен төрле квест уеннарын оештыру урыны. Төп кырылма эретү бинасы бүгенге көнгә кадәр табигый халәттә сакланган. Эчендә җитештерүнең бөтен этаплары күрсәтелә. Заводтагы эш шахтаның берсе генә сакланган. Кызганыч, анысы да эшләп башлау сәбәпле эшкәрәк үтү мөмкинлеге булмады. Без хәзер борынгыдан сакланып калган шахтада, ул 1862 елдан бирле эшләгән. Биредә атлар белән бергә битум ташытырган булганнар. Сугыш чорында мондый авыр хезмәттә монда бары тик хатын-кызлар эшләгән. Нефть-битум заводы музее бүгенге көндә бик зур тарихи комплекс. Елдан-ел күбрәк туристларны җәлеп итүче, татарның бай тарихын, уңганлыгын, булганлыгын күрсәтүче матур урын. Лейсен Хаҗиева, Татарлар, Шыгыр авылы, Лениногорск районы. Умарта кечкенә булса да бал ташый ди безнең халык. Бүгенгә бал корты сыман тырыш, уңган милләттәшләребез белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.